Салик Сайдашев, организовав в Казани первый симфонический оркестр для театра, по сути, оказался не только первым татарским профессиональным композитором, но и первым профессиональным дирижером Татарстана. Аның хәтере шул хәтләйбәт, ул оркестр белән эшләгәндә ноталарга бөтенләй күз төшерми. Күп вакыт партитурасыз гына эшли. Сайдашев клавирны карандаш белән генә язып, инструментлар партиясына бүлә дә, шундук оркестр белән репетицияларда күрешә. Кемдер шунда аларны партитура җыйган, күп вакыт спектакль репертуардан төшкәч, оркестрантлар да шул партияларның кулларында турып кала. Шулай итеп, композиторның 2 дистәгә якын әсәрләре үзе партитура язмагач, юкка чыга, безнең көннәргә хәтле килми, кызганычка каршы югала. Да, действительно, музыка у него, как говорят, была в голове. Он часто сочинял ее на ходу, не успевая записывать в ноты. Может быть, и эта мелодия, которая прозвучит сейчас в исполнении камерного оркестра «Новая музыка», написана таким образом. Яңа музыка камера оркестры башкаруында сирәк яңгырый торган әсәрләрдән «Сүнгән йолдызлар» музыкаль драмасыннан увертюра башкарыла. Оркестр дирижеры Анна Гулишамбарова. Каршы алабыз.